Муса Бигиев, Урсави кебек галимнәр һәм дин белгечләре әлегә юк. Узган ел без күренекле татар фикер иясе һәм дин белгече Шәһабетдин Мәрҗани тууына 200 ел тулуны билгеләп үттек. Күренекле татар галимнәре казанган данны милләтебез кире кайтарырга тиеш дип уйлыйм. Күптән түгел ачылган Болгар Ислам академиясенә без бик зур өмет баглыйбыз. Мое выступление посвящено предстоящему принятию стратегии развития татарского народа. Многие задаются вопросом, имеющее место слабое позиционирование ислама. Не означает ли это, что предпринимаются попытки перевести народ, чьи традиционные духовные ценности и ментальность формировались на базе мусульманства, на новые, конструируемые на скорую руку, чуждые для татар цивилизационные рейсы? Это новый и опасный для нашего народа эксперимент. Президенттар мен көттім біріншіден аның мына өзінің карашын мына шу стратегияға. Чөнки минемчә безнең бүген иң кирәк, иң мөһим беренче урында торган нәрсә бу стратегия мәсьәләсе. Төп проблема бездә динне аңламаслыкта. Диннең кирәк икәнлеген, диннең нәрсә икәнлеген, Аллаһ Субханаһу ва Тааля исламны нәрсә өчен җибәрде икәнлеген. Менә исламны Аллаһ җибәрде кыска гына әйткәндә ике нәрсә өчен. Беренче безнең эчке рухани дөньябызны регулировать өчен, икенче без адам инсаният кешеләр булардан менә шушы кешелек дөньясын ничек бер-беребез арасында элемтәне төзер өчен. Менә ике нәрсә. Бу нәрсәне без аңларга тиешбез. И безнең сорауларыбыз да, вопросларыбыз да булыр, сорауларыбыз булыр. Чөнки без инде татар була торып, татар телен инде югатырга тырышмыйк. Яулыкман керәше ул официальный килеп китте инде. Неофициальныйлар барыбер борчып торалар. Яулыкларны мин үзем Мордовияда Белозерия авылыннан зур татар авылы, анда балалар күп мәктәпкә яулыктан йөриләр, чөнки хәзерге елларда, соңгы елларда бик авыр булды. Мәктәпне бетереп, зур уку йортларына керү, яулык бәләп, бик инде авыр булды, читен булды. И тагын да проблема, анардан да артык проблема бар. Зур уку йортын укып бетергән кыз балаларга эшкә урнашу яулыктан, даже бернинди вопрос куймыйлар да, яулыктан бара кыз бала эшкә урнашырга, то однозначно отказ бирәләр инде. Büyük forumlardan Tatar milleti bulsun, din әһелләре bulsun, umuman күбрәк нәрсә көтә иде һәр вакытта. Ни өчен дисәң, бүгенге көндә без беләбез, татар халкының зур берничә зур проблемасы бар. Монда күп кеше әлбәттә татар халкының тарихын сөйләделәр, мәчетләрнең тарихларын сөйләделәр. Ләкин без бүгенге көндә яшәүче халык буларак бүгенге көнне сөйләргә кирәк. Бүгенге көндә без ничек яшибез? Нинди безнең алдыбызда мәшәкатьләр тора? Шул да булса, әлбәттә менә безнең тел мәсьәләсе. Бүгенге көндә тел мәсьәләне мәчетләр белән генә күтәреп булмый. Аны Татарстан хөкүмәте катнашырга тиеш ул мәсьәләгә. И үзенең сүзен әйтергә тиеш республика буларак. Тагын да безнең татар халыгы республикадан тыш, әйтик, 3тән 2 өлеше республикадан тыш яши. Аларның хәле ничек? Аларның тел саклауы ничек? Даже совет заманында татар мәктәпләре бар иде, һәрбер татар авылда, шәһәрләрдә татар мәктәпләре бар иде. Мәчетләр булмаса да. Бүгенге көндә инде без күрәбез, республикада да татар теле бик мискин хәлдә инде калды дип әйтсәк тә була. Шуның өчен безгә бүгенге көндә үзебезнеңке әлбәттә бай тарихыбызны сөйләргә түгел. Ул мәчетләр төзегән кешеләр, тел үстергән кешеләр, башка дингә, милләткә хезмәт кылган кешеләр, алар үз каберләрендә, бәлки Алланың рәхмәтендә яталар, без аларга дуа кылып торабыз. Ләкин бүгенге көндә без нәрсә эшлибез? Булсын дин әһелләре булсын. Менә бүгенге көндә әйтелде бит инде 50-60 муфтияткә бүленгән милләтебез безнең. Анда уже 5-6 югары мөфтиләр үзләрен игълан иттеләр, нахаксыз, хаксыз халык андай рөхсәт бирмәстән.
тел мәсьәләсендә бигрәк тә бүгенге көндә, хәтта республика күләмендә дә бик авыр хәлдә. Шуның өчен мин уйлаган идем, менә шул мәсьәләләр монда күтәрелер. Шул мәсьәләләргә бер төрле тәкъдимләр кылыныр дип сүз дә сораган идем, ләкин вакыт җитмәде. Һәр вакыт җитмәй бит безнең.